сәгатьтә хөрмәтле минем яраткан туган теле телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары. Эфирда янәдән мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина. Без инде бүген дусларым сезнең күпләрегезнең яраткан, елдан-ел популярлыгы арта барган, көчле моңлы тавыш иясе, популяр җырчы Руслан Керамудинов концертында кунакта. Шуңа күрә дуслар, әйдәгез, ял сәгатьләрегез хәерле һәм күңелле булсын. Якынрак килегез. Һәр вакыттагыча мавыктыргыч, кызыклы һәм эксклюзив булачак безнең репортажыбыз. Дуслар, сез әзерме? Мин әзер. Әйе, мин аның гримеркасы янәшәсендә басып кына тормыйм, керәм һәм сезгә дә күрсәтергә. Без инде керештек сертификат тапшыруын Руслан Керамудинов концертыннан. Дуслар, Руслан, хәерле кичләр. Хәерле кичләр, синнәрмесез? Ничек хәлләр, ничек кәефләр, ничек Уфа сине бүген каршы алды? Бик суыклары белән каршы алып, күңелеңне төшермәдеме? Суык дөресен әйткәндә суык. Без инде суыктан курыкмыйбыз. Менә инде кичә Октябрьскидан эшләп концертыбызны килеп җиттек бүген Уфага. 1 ел килгәне булмады, сагындырды Уфа халкы. Дөресен әйткәндә бик сагындым. Инде бик җылы алкышлар белән каршы алырлар дип инде ышанып торам. Әйе, без инде үзебез дә бик сагынып көтеп тордык сезнең тәүге килүегезне Уфага. Ялгышмасам, Руслан шәхсән концертыгыз бу сезгә 3нче ел рәттән Уфада. Шулаймы? Юк, бу әле Икенче генә тапкыр. Килеп булмады. Шул безнең күбрәк Татарстан якларында, Рәсәй шәһәрләрендә ничектер Уфага теге туры килмәде, Уфага барып бара алмадык без. Менә бу ел инде Аллаһка шөкер. Хәзер инде теге былтыр көткән тамашачылар тагы да сагыныбрак, әйме, тагы да сезнең яраткан тамашачыларыгыз артыбрак килгәндер дигән ышанычта калам. Чөнки Руслан менә Солянка концертларында да сезнең белән интервьюлар алырга туры килгәле, шундый бәхет таты, әйме. Шуннан интернет читләренә куйсаймы, анда сезнең сольный концерт менә сезгә язганнар, сезне мактаганнар, сезне сагынганнар. Шуңа күрә мин сезнең шушындый үсешегез белән котлыйм. Һәм нинди сорау бирәсем килә, менә шушы сезнең иҗат юлында үсешегезне сез нәрсә белән аңлатасыз? Елдан-ел популярлаша барасыз, сез хәзер тәүге, икенче елыгыз дәвамында дип әйтәсем килә. Минем уйлавым буенча үз вакыты килеп җитәдер. Әкрен һәрбер эшнең үз вакыты бар. Шуның өчен теге вакыты килеп җитмичә, бер стенага син бәрел, анда берәйбер дә булып чыкмый. Гадилек минем инде иң мөһиме, ул теге мин бик гадел кеше. Шуның өчен һәм гадел, гади кеше дигәндән бәлкем теге безнең бит инде халык та үзе дә гадел һәм инде гадиллекне ярата. Шуның өчен шушы минем сыйфатлар булганга күрә, бәлкем шулайдыр да. Мин шундый кеше булганына шөкер итеп, буласын өмет итеп яши торган. Шул. Руслан, менә бүгенгесе көнгә хәтлек тупланган репертуарда сезнең җырларыгызның кайсысының мәгънәсе сезнең халәтегезгә туры килә? Кайсы җырыгыз сезнең язмышыгызны бәлки кайтаваз итеп күрсәтәдер, менә кайсы җырыгыз менә минем язмыш, ул минем күңел халәте дип сез әйтә аласыз бүген? Юк, минем андый максатчан теге язылган андый җыр юк, гомумән теге минем тормышыма бәйләп. Ну нәрсәдер теге җырлар арасында шул мәхәббәт тематикасында да бардыр инде ул. Чөнки әниләр турында бүген яңгырыячак җырлар. Булай теге шәхсән үземнең тормышыма бар шундый бер җыр, юк язмышка үпкә дигән. Миннән әзрәк сөйләп тә китәм инде, тормыш турында әзрәк шундый тегесе монсын. Булай теге шәхсән минем өчен теге язылган, менә мин шундый теге төртеп мәгънәсен андый әйберләр. Юк, төрле смыслда җырлар. Алайда күңелегезгә кайсы темалар ныграк менә тартыла, ошый һәм сезгә башкарганда да аны аеруча рәхәтлек бирә? Кайсы темаларга җырларны башкарганда? Элегрәк мәхәббәт темасы иде, хәзер җырларны сөйли башлаган тормыш турында, әниләр турында, әтиләр турында, гомумән язмыш турында, менә шундыйрак тематикларны карый башладым инде. Теге мәхәббәт, ул инде мәхәббәт бетми инде, ул мәхәббәт тематикасы булачак барыбер. Ну күпчелек өндәү ясарга тырышам инде шушындый тормышчан җырларга. Мәхәббәт бетми ул, әлбәттә мәхәббәт бар ул. Русланның бүгенгесе көндә йөрәге ачыкмы, иреклеме?
Әллә инде аның йөрәген яулаучылар бармы? Менә кызларыбыз бәлки кызыксынып утырадыр бит, Руслан. Юк, менә мин шундый кеше шәхсән теге үз тормышымны чыгарып, менә мин шулай, тегеләй булай анда йөри торган кеше түгел. Мин бу сорауга җавап теге бирмичә калыйм әле менә шул. Димәк, әле сезгә кызыгып йөрүче кызларга без әле әйдип тә әйтәлмибез, юк дип тә әйтәлмибезме, Руслан? Ә миңа шалтыратсалар, белдеңме? Ничек миңа мөмкинчелекләр бармы шалтыратып караса? Мин белмим димме? Үзеннән сорагыз инде. Яссалар ярыймы соң? Ясыннар. Бер күрүдән гашыйк булу хисләренә гомумән, бер күрүдән менә теге әйтәләр бит инде, любовь с первого взгляда дип русчаймы? Бер күрүдән үк сөюгә, мәхәббәт булгач анасызмы андый хисләргә тормышта? Бармы ул сезнең өчен? Булдымы ул сезнең тәҗрибәдә гомумән? Минем тормышта булды, но хәзер инде андай бер яшалмыйм мин. Юк. Ул мәхәббәт ул вакытлыча әйбер. Шуның өчен теге кеше белән кеше мөнәсәбәтендә минем бу уйлавым буенча иң зур әйбер ул хөрмәт. Мәхәббәт кенә түгел, ә хөрмәт булырга тиеш. Менә шул. Мин бер онытмыйм инде бөек җырчыбыз Салават абый. Әзәки ул үзенең бер концертында мәхәббәт ул бетергә дә мөмкин еллар дәврендә, ләкин хөрмәт хисе ул булырга тиеш дигәне. Шуңа күрә бик килешәм. Алай да менә тормышта сынаулар булмады түгел булды бит инде, сынамышлар, сезнең нидер авырлыклар. Руслан, гомумән менә мин булай эшләмәячәкмен. Минем бу сыйфатым бу тормышта зыян гына итә икән миңа дигән шундый нидер үзегезгә нәтиҗәләр ясадыгызмы, ачыклыклар керттегезме? Киләчәктә менә нәрсәнедер эшләмәскә, кайсыр сыйфатыгызны әйтәм бит, алып ыргытырга я дөрестләргә. Юк, ул һәрбер кешенең тормышында бардыр дип саныйм. Теге адәм баласы бит ул шундый тырмага теге басмыйча гына урап узган кеше ул тәҗрибә туплый алмый. Шуның өчен тормышта аска төшүләр дә була, күтәрүләр дә булар, аннары тагын төшүләр дә була. Шуның өчен бөтен әйбергә дә әзер булырга кирәк. Теге кайбер шушы эшләгән гамәлеңдән теге әйтәләр бит, кеше гамәленә караганчы үзеңнекен үзгәртәләр бит. Менә шуның өчен кайсыдыр теге җирдә адым абынып теге йыгылсаң, инде барыбер нидер тәҗрибә туплыйсың һәм инде шушы юлга кирдән басмаска дип барыбер шундый фикер туа башлый. Ничектер теге олыгайган сайын опытта керә, мудростьта керә дигәндәй, шуның өчен шулай саныйм инде менә шул. Димәк инде сездә мудрость ул бит инде акыл көчлерәк тупланды бу азакы 2 елда дип әйтә аласыз инде. Менә сез акылландыгыз тагы да. Кайсы сыйфатларыгыз тагын үзгәрде икән? Юк, минем акыл юк дип әйтәлмим. Юк инде, еллар үткән саен кешенең акылы бит чынлап та ул арта бит инде, тәҗрибә туплана. Еллар үткән саен кем инде теге тәҗрибә тупламый икән, инде ул бер урында калачак. Кем инде теге үзгәргә тели, анда үсеш буенча да, иҗат буенча да, тормыш буенча да миңа калса кайбер үзенең гамәлләрен теге артта калдырып, үткәннәрне артта калдырып, алга барырга тиеш дип саныйм. Хөрмәтле дуслар, бүген инде яшьләр сараеның бер генә буш урыны да булмас дип безгә хәбәр иттеләр, чөнки Русланны бик сагынган, аны яраткан тамашачылар күптәннән инде үзләренә билет алганнар. Шуңа күрә бүген тулы заллар, җылы алкышлар безнең Русланның күңелен һәм инде киләчәккә өметләнеп иҗат итүен тагы да арттырыр дигән өметтә калабыз. Руслан, без сине яратабыз. Бу чәчәкләрне кемгә дип әзерләп? Русланга. О, кайсы җырыннан соң? Кайсы җырыннан соң бирегә дип торасыз? Әле белмим инде. Русланның иҗатын ничә ел инде тыңлыйсыз, яратасыз? Күптән уже Русланны яратабыз. Руслан, без сине яратабыз, яратып килдек. Синең җырларыңны, үзеңне, сиңа зур теләкләр, алдагы тормышыңда уңышлар телибез. Сер итеп кенә тапшыру үзенең эшен дәвам итә. Сәхнә арты Руслан Кирамудиновның концертында без дуслар сезнең белән, һәм инде Руслан менә матур гына бер ханым белән сөйләшеп тора. Кем буласыз икән сез Русланга? Хәерле кичләр. Biz Ruslanның дуслары, biz килдек Казаннан. Шул. Казаннан тиклем Уфага килдегез концерт карарга. Концерт караа түгел инде Сирня Зайнетдинова белән бергә шуның командасында мин
Шуңа күрә менә шайтып килдек җырларга. Бүген бик матур дуэтлар көтелә. Бик матур безнең Хәни апаның репертуарына алынган бер җыр бар бит инде. Аны җырлыйбыз и яңа дуэтында башкарабыз алда берсе бүген. Сез бүгенгесе концертта Руслан Сирина Зайнетдинова белән дуэтлар була. Әле бит әле сезнең сер түгел Эльмира Нагимовадан башка бүтән ханымнар белән дуэтлар башкарганыгыз юк, шулай бит ялгышмасам. Икенчесе Сирина булды. Ник шушындай дуэт туды? Кемнең идеясы булды? Кем бер-берегезгә беренче тәкъдим ясады? Әйдә бергә җырлап карыйк дип. Безнең дөресен әйткәндә без Сирина белән күптән таныш, әле теге алайны аралашкан бик булмаган инде соңгы араларда. Менә соңгы арада гына әле бу безнең икебезнең чиктә шулай туры килде бу. Безнең бер кеше тәкъдим итте. Шушындай дуэт белән безнең концерт туры килде 30 май көнне, аның туган көнне Хәни апаның. И бер кеше тәкъдим итте шушы туган көнгә дуэт ясарга дип. И менә шулай иттереп безнең Сирина белән безнең иҗат дуслыгы тагын да артты һәм инде шушы җырлар барлыкка килә башлады. Әлегесе мизгелләрдә сәхнәдә инде интернет челтәрләрендә күп тамашачылар йөрәген яулаган Сирина Зайнетдинова һәм Руслан Кираметдинов башкаруындагы дуэт җыры яңгырый. Шундый да тамашачыларга көтелмәгән кунак булды. Сиринаның да килеп чыгуы искиткеч матур дуэт барырга килгән. Котлыйбыз сезне. Руслан Кираметдинов. Татарстанның вокалисты Сирина Зайнетдинова. Хәерле кичләр, уфалылар, хәерле кич Башкортстан тамашачылары. Әйе, бүген 8 декабрь көнне инде без туп-тулы залга Русланның концертын бирәбез. Ул менә әле концертын биреп ята име. Мин инде махсус кунак булып килдем һәм хайраннар калып, һәрвакытта рәхәтләнеп киләм. Чөнки Башкортстан тамашачысы ул аеруча. Үзенә ул бик мөкибән китә моңлы җырчыларга. Менә мин шуңа бүген тамырга инандым. Әлбәттә, минем башка сәнәгына сольный концертлар белән чыгасым килә. Үземнең дә Ходай насыйп итсен мин куялым. Чөнки ул аеруча бүтән тамашачы әйтәсе килә инде име. Дуэтка тукталып китәсе килә Сирина. Гомумән сезнең башка җырчы артистларыбыз белән иратлар арасында ничә дуэтыгыз бар һәм кемнәр белән булды ул моңа тикелеп? Әллә инде бу беренче дуэтмы? Юк, беренче дуэт түгел. Дуэтлар җырладым мин. Мин 13 ел дәверендә Казан шәһәр филармониясендә хезмәт итәм, эшлим. Егетләр белән, безнең коллегаларым белән дуэтлар җырлаганыбыз булды. Спектакльләрдә катнашып дуэтлар җырлаган булды. Ә менә Руслан белән без инде бер-беребезне күптәннән бирәбез. Иҗат дуслар булып 2007 елдан бирле инде әйткән конкурсларда, шул ук татар моңы конкурсларында бер Казанда, ул Чаллыда, мин Нурлаттан әле төпләнеп Казанда тормаган вакытларда. Менә дуэт барлыкка килде. Күңел радиосы Оршада концертларын куйдылар. Һәм шунда без икебез чыгыш ясадык. Һәм аларның майда булачак концертларына катнашырга тәкъдим ясадылар. Махсус кунак буларак. Һәм шунда без дуэтчыларга булдык. Әлбәттә, шул дуэт нәкъ менә майның 2023 елның майында туды. Ничә еллар гына янәшәдә яшәсәк тә, ыгы-зыгы белән, тормыш мәшәкате белән без кадерле яраткан кешеләребезгә бер җылы сүз әйтергә онытабыз. Менә әйтергә онытмасак иде.
bir жылы сөз әйтеп яшик. Шундый матур җыр өчен безгә мөмкинлек биргән өчен авторларына шексез рәхмәтлебез. Һәм тагын Руслан белән дуэтлар, тагын бер дуэт яздырдык әле, чөнки тамашачы сорады. Тамашачыга без минем 23 ноябрь көне Казанда үткән сольный концертымда без аны башкардык. Вәгъдәбезне үтәдек, чөнки тамашачы сорады. Тавышларыгыз бик килешә икән, икегезнең дә моңлы икән. Сездән дуэт көтәбез дип менә матур гына дуэтлар эшләп киләбез. Һәм әлбәттә без икебез төрле сольный проектлар име. Шуңа күрә Руслан үзенең сольный турлары белән, мин үземнең сольный турларым белән йөрим. Кайбер вакытта туры килми, без менә шулай махсус дуэтлар белән һәм инде сольный чыгып үзем махсус кунак буларак ул минем концертымда кызганычка каршы алай мөмкинлек килеп тормый, туры килеп тормый. Әмма дә ләкин без Уфада инде сезне күрергә шиксез шатбыз. Уфага туры килде, әйме? Барсы да шулай эшкәртелде һәм ул чынлап та тамашачыларга бик тә көтелмәгәндә зауыклы да һәм тәмле дә булды. Шуңа күрә рәхмәт сезгә бу дуэтыгыз белән безнең тамашачыларны куандырганыгыз өчен. Һәм киләчәктә дә сездән шундый яхшы сыйфатлы дуэтлар көтеп калабыз. Hörmətli dostlar, sizin qarşınızda Ruslan Keramuddinovның konsertlarının uyushturuvchisi, administrator Oydar Safargalin. Xayrli kishlar Oydar sizga. Xayrli kish isamiz. Oydar, sir bo'lmasa siz hozir necha yil xizmatdashlik etasiz endi Ruslan bilan? Dursun aytganda Ruslan bilan bir 15 yil ilk tanışıp, şundan xizmatdashlik boshlandı, ulanları üzülüp bardı. Hozir endi tig'iz ilmtada mana 2 yil bo'la birga ishlaganga biz tege do'stlarcha da ishni da ayiramiz, do'stlikni da saqlab qolamiz. Allohga shukr, ko'z tegmasin. Shunga ko'ra tege ko'z tegirmishigina ishlarga Zor rahmet dostlar, zor rahmet ufalılar. Yaraymış şu böleklerini mında şeyip varsan. Mene mında motor ettirip koyayım hali. Hayırlı kişiler, isenler siz. Roza çiçeklerin Ruslan'a бүләк итәргә дип җыендыгызмы? Әйе. Ул минем бик яраткан җырчым. Бик матур җырлый. Итәгән дә шундай. Ә ни өчен яратасыз аны? Белмим, шундай яратам җырларын. Күп бит инде артистлар. Шулай ук иратчылар арасында да. Менә ни өчен Русланны сайлап сез концертка килдегез бүген? Белмим, инде яратканга күрә, наверное, яратам, чынлап та әйтәм. Җырларын яратам, үзен яратам. Йомшак күңелле, матур җырлый. Ruslan Keramuddinovның репертуарындагы җырлар алар инде уйландыра торган мәгънәле, шундый бик зур осталык белән сайланган җырлардан тора. Әлегесе мизгилләрдә Зифан Агаева җыткан Ачуланма җырын башкара Руслан. Минем Русландың bütün йырлары охшай. Я фанатка его. Әйдә, кайсы җырын җырлап күрсәтәбез? Үзләрен белмәйм, конечно, но яраткан йырым Томан. Тимә йөрәгемә. Бүздәктән килдегез? Тышта 33 градус сез Бүздәктән Руслан Керамуддиновның концертына килдегез. Күздәктә бар алмаган идем, ишетмәгән идем. Уфага килдем. Бик матур җырлай, җырлавы шай. Аңа бәхет, шатлык, киләчәк тормыш юлында алга барсын.
ijad kişisi bilen işle ul üzüne bir bit indi tüzümlük de sabırlık da anlaw hislerinde toplarga tiyiş şulay bet. Amina şitan күзәткән daima iş prosesinde de sahnede de Ruslanın көңелен менә нинди мизгилләр төшерергә мөмкин? Гомумән ул менә шулай көңел төшенкелегенә бирелүчәнме? Yok, buna Ruslan'ın көңіл түшүнкүлүккө беришүү деген эбир yok анда. Ул тиге аның болуп алды бит инде ул турмушунда, мына орманнарга кетип, мына шундай не. Хәзер менимчә күтәренке кайфта йөри, чөнки халык ярата. Башкортстанны бүгін инде biz Allah'a şükür Ufa Kazan programması bilen Ufa'ga barıp җиттек. Ufa, гомумән Ruslanның тамашачылары алар шушы 2 ел дәврендә бик куйырды, бик күбәйде. Аны яратканнар тагыдан арык ярата башлады сер түгел. Аның тавышына бәлки бик игътибар итмәгәннәр игътибар итеп тә шулай ук аны ярата башладылар. Сез моны үзегез сизәсезме, килешәсезме Айдар? Аның менә шу тормышындагы сынаулар белән бәйләмисезме? Size bizde hem bu nişik diye ettiğim oltaya sizsek de biz koyadır uçup gitmeyiz. Biz sinemiz ne demek? Dürüst barabız, dürüst yönelişte iş bara, halk ortayken demek biz dürüst atlamlar koyadır buna takdim ettiler. Buna bulay rağışlayız, Biz halkına bilen tığız ilimde de şunsu bardır. Şu an göre büyük küp kişiler yazarlar sosyal çetelerde Ruslan'a biz alarını barber uylaşabız, fikirleşabız. Mında nişi gerek işledik miken şu an göre Mına ul bizning işkine tugul tamaşışının da işi Ruslan'ın popülerlaşığı tağında arttı bu birge şunday iş. Бик зур рәхмәт сезгә. Без инде киләчәктә дә матур тыгыз элемтәдә эшләвегезне теләп калабыз. Şu hali matur konsert bara. Matur yigit. Şu hali yaratabız үзен. Жырларын, үзен, бәхет, мәхәббәт телим. Рәхмәт. Яратабыз, реально. Менә желаем ему больших успехов творческих, Алла бирсә алда. Таза булсын, исән булсын. Еще да безгә шундый шатлыклар китерсен, матур киемнәр киеп килсен. И сезне дә яратабыз. Ruslan, biz seni yaratабыз. Уңышлар сиңа. Hürmetli dostlar, sizin karşınızda İlgizar Murtazin. Ruslan Keramudinov konsertinin zatlı konağı dep aytırga kerak. Tataristan Respublikasının atqazangan artisti, belgili kompozitor. Hayırlı kişler sizge. Hayırlı kеш, isəmsiz yigitler, kızlar. Hayırlı kеш, Ufa. Hayırlı kеш Ufa dep aytken şimdi Ufa Qozan konsertinin bugün ismi de şulay atalayım hem jırның da avtoru siz bulurga dep deyişti bişittik şulay bet. Şun мәгънәсендә шулай. Руслан тәкъдим итте менә шушы җырны Уфада җырларга һәм Уфа Казан шушындый программа куярга. Мин үзе белән кунакка алып килде. Русланга шулай ук бик зур рәхмәт. Монда инде Уфада күп тапкырлар булган булды. Салават Фатхадинов белән һәм башка артистлар белән. Зур рәхмәт сезгә, җегетләр, кызлар. Бик җылы каршы аласыз. Һәр вакытта шундый заллар, җылы заллар, зур заллар. Рәхмәт бик зур. Русланга бүгенге көндә нинди теләкләр җиткерер идегез сез? Русланга бүгенге көндә иң изге теләкләрем, чөнки мин инде карап торам, ул күп җырларны башкарды һәм халык җырларында бик матур иттереп башкара. Шундый татарча моңлы тавышы uzun гомерле булсын иде менә шушы җыр иҗады.
Гизер Муртазин әле сәхнәгә чыгыш ясаганда безнең инде Руслан бераз гына ял итә, ул бүген үзе алып бара, үзе җырлый. Руслан, сез үзегез менә моңлырак җырлар башкарырга яраткан, шулай ук моңлы җырларны күбесенчә тыңларга яратасызмы тормышта? Әллә инде дәртлеләрне дә тыңларга сезнең күңелегез кайбер чакта ачылып китәме? Төрлеләрен, төрле. Моңлысында, тизендә, мондайында. Күбесенчә менә сез тормышта шундый тыныч кына уйга батучан гына, әллә инде энерджайзерда кабынып китәме Русланда? Ну, тормыш булгач бөтенләй бер була. Энерджайзерда булырга туры килә. Ялкалым таласы килә торган моментларда була. Ну, тормыш булгач төрле хәл була бит инде, шулай. Чөнки мин сезне күзәтәм, сез шундый һәрвакыт итәгатьле генә, тыйнак кына, ипле генә теге һай дигән Руслан бөтенләй минем күз алдына килми иде. Әмма дә ләкин булгалый андый чаклар, әйе? Була. Руслан, сез гомумән менә үзегезнең хезмәттәшләрегезнең концертларына йөрергә яратасызмы? Кемнәрнең концертларын карап, менә сез үзегезнең күңелегезгә ниндидер туклану аласыз? Бер кемнәкенә дә йөрмим. Менә. Йөрмисез, вакыт теләгегез юкмы, вакытыгыз юкмы? Теләктә юк, йөрисем дә килми. Ярый, акойларга йөрергә ярата икән Руслан, гомумән менә ял итер өчен, ничектер күңелләрне күтәрер өчен. Мин яратам танышлыкны, үзем генә шунда дигәндә бассейнга барам, мин спортзалга барам, менә шул. Бер үзегез генә дусларын да чакырмыйча. Ну, булайын теге дуслар теге җыелышабыз. Ну, часто түгел. Менә шул. Димәк, сез үз-үзегезгә йомылып кына, тыныч кына вакытыгызны уздырып, шулай ял аласыз, шулай бит? Әйе. Руслан Керамудиновтың концертына бик теләп килдек, көтүп алдык аның концертын. Шул хәтлек моң ия, зур моң иясе, зур талант иясе. Аның алдагы тормышында иҗади уңышларына теләйбез. Башым, менә бүтән туганнарыбыз, нәселләребез белән менә күмәкләшеп килдек барыбыз да. Шул хәтлегем алдагы көндә бәхет, шатлык, яңа мөхәббәт исратып, матур итеп яшәсен алдагы көндә дә. Уңышлар Руслан сиңа. Сөюемне аңларсыңмы дигән җырын башкара әлегесе мизгелләр Руслан Керамудинов. Әйе, бу җыр әлегесе вакытта Русланның иң хит җырларының берсе. Тамашачы аны ярата, тамашачы Русланны әйтергә кирәк, көннән-көн ныграк ярата. Субханалла, Руслан, җырларың, моңнарың белән әле бик күп еллар дәврендә шатландырып безне кара. Бу алкышлар Уфа тамашачысыннан сиңа яңгырый. Руслан, бер кемгә дә сер түгел инде, әйме, сезнең субханалла 2 балагыз бар. Әлегесе вакытта алар әниләре белән яши. Ә сезнең белән нинди элемтәдә балаларыгыз? Нинди мөнәсәбәтләр әле сезнең араларда? Гомумән балаларыгыз белән еш күрешәсезме? Мөнәсәбәтләр әйбәт, көн сайын шалтыратышып сөйләшеп торабыз. Бәләкәй кыздага телефонлы, анса инде смайликлар җибәрә. Әтие, мин теге язып җибәрәм, әтие считать пока не умею, әле учусь күрәде, теге ижекләп белән язайын да укый. Ну әле теге күрешкәнем юк, потому что әле бик өйгә кайтта кергәнбез юк. Ә сезгә алар белән аралашырга, алар киртә куючылар юкмы? Сез теләгән вакытта барып, чакырып, шулай ирекле сезнең мөнәсәбәт. Ирекле, Аллага шөкер, улактан ирекле. Баштан әзрәк булгалады, но әзрәк аңлагандыр, Алла эшләргә ярамый икән дип. Шуның өчен шулай. Руслан, гомумән менә кызганыч әйме, ул темага кагылсак, бик күп хәзер аерылышулар, бик күп менә сезнең хәлдәге әтиләр шулай. Нинди киңәш бирер идегез сез? Менә ират буларак, шушындый хәлдә калган иратларга. Дөресен әйткәндә, бу эпидемия кебек хәзер бу бөтенләй бер. Чөнки Россиядә 90% развод бара. Но инициатива, менә статистика буенча, бу мин уйлап чыгарган әйбер түгел, бу статистика буенча. Хатын-кыз еш разводка бирә. Белмим нәрсә җитмәдер инде хатын-кызга.
Ufa Kozan yolları her vakit bu iki başkalar arasında dostluk olsun, birdemlik olsun. Bizim Tatar Başkurt estradası halkımızga her daim matur tamaşaların böyle gitsin. Hem de Kozan'dan kelgen konağımız, yaratkan jırşımız Ruslan Keramedinov konserti dostlar. Tamaşaçılarının көңелләренә шул хәтлек матур хис-тойгылар бүләк итә. Ruslan, рәхмәт сиңа булганың өчен, рәхмәт сиңа шундый үзенчәлекле җырларың өчен. Алга да сиңа матур иҗат итәргә уңышлар юлдаш булсын. Ruslan, дуслык темасына сөйләшеп китәсе килә сезнең белән. Менә азакы 2 елда сезнең дусларыгыз күбәйдеме, әллә инде кәмедеме? Кимеде? Кәмеде? Кимеде. Bu dostlar ol yaxşı şakta gara dostlar bola, авыр şakta аларның берсе дә калмый, дөресен әйткән. Без дип электеге дус булып санаган дуслар да дөресен әйткәндә авыр вакыт килгәч теге тормыш сынаулар бергәндә күбесе юкка чыга. Шуның өчен минем өчен ул тормышта бер-ике кеше генә шулай теге дус булырга мөмкин. Калганнары ул теге иптәш теге барай гына теге дип керәйди. Менә җырчыларыбыз, артистларыбыз арасында булдымы шундыйлары, менә сиңа нәкъ авыр булганда нык итеп, көчле итеп ярдәм кулы суздылар. Булдымы андый очраклар? Булса кемнәр алар? Булды. Минем дустым инде минем Резидә Ахмедвалиева, минем сестренканың тормыш иптәше Фирдус Тимаев, Салават абый, күп булды. Рамил Галимзянов менә инде без аралашкан егетләр. Калгандар белән без теге бик алай аралашабыз. Азат Фазлыевлар инде менә якынлар, Рамиләләр. Менә бүгенге көндә алай да син бүтән серләреңне рәхәтләндереп, ачылып сөйләр кешең бармы? Мин әнигә сөйли алам бүтән әйберне. Әни илле вакытта да бүтән әйберне аңлый. Абылай теләсә кемгә мин серләремне сөйләп бирмим. Ruslan, гомумән син уйлаган идеңме менә шушында йолдыз булырмын дип? Гомумән син менә бала чакта хыял идеме ул шушы иҗат дөньясына китеп сәхнәләргә менеп артист булу? Мин анда теге понятиене аңламыйм, йолдыз. Без обычный кеше, җирдә йөри торган. Ул безнең эш. Мин шулай гына дип саныйм. Мин йолдыз теге, мин анда әйбер белән мин яшәмим. Аллага шөкер, күптән көтеп килдек. Русланны хөрмәт итәбез. Тавышы искитмәле, бик матур итеп йырлай. Алла бирса, тагы күп итеп концертларында булырга язган барында тулы заллар теләйбез Русланга. Уңышлар теләйбез, бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Искитмәле үзе ябай шундый акыллы артист инде. Яратабыз, хөрмәт итәбез. Молодец вообще. Баян моңнарына гына артистның кушылып җырлавы ул инде тамашачылар өчен һәр вакыт тәмле һәм татлы. İkinci җырын башкарырсан Керамединов, әлегесе мизгелләрдә халыкның алкышларына караганда ул инде әлбәттә жәлләмәде моңнарын, жәлләмәде көчен, чөнки тамашачылар шундый алкышларга күмделәр аның беренче җырын, шуңа күрә икенче җырны да ләззәтләнеп, рәхәт итеп үзенең моңнары белән, күкрәгеннән чыккан шын моңнары белән Руслан әле тамашачыларга янәдән бер җырын бүләк итә. Бары тик баян моңнарына гына. Пожалуйста, сосиска yerler gerek böyle. Киләчәктә Руслан Керамединов янәшәсендә бер заман аның сөйгән яры булса, гомумән сезнең күзаллауыннан хатын-кыз нинди булырга тиеш ул сезнең булачак тормыш иптәшегез? Минем теге хатын-кыз нинди булырга тиеш икән дип мин ничегрәк күрәм аны. Чөнки хатын-кыз иң беренче ирдән алдан алла чабарга тиеш түгел. Менә ул беренче максат теге замана дип
теге әйтәләр бит, менә хәзер заманасы шундый, менә тегеләй дип алай түгел ул. Алай түгел. Ну тыйнак булырга тиеш. Һәм дөресен әйткәндә менә әйтеп киттем бит, мәхәббәт ул бер мизгел генә була ул, 1-2-3 ел. Ну аннан соң бетә ул әйбер. Ул хак дөрес сүзләр. Шуның өчен иң мөһиме ир хатын ирен хөрмәт итеп яшәргә тиеш. Менә шул. Димәк, сез киләчәктә сезне аңлаган, сезне хөрмәт итәргә әзер булган, башта мәхәббәт хисләре булса да, Сүзләр бар, хөрмәт ит минем эшемне, уйларымны хөрмәт ит. Җаннарыңа җылы эзләп читкә китеп йөрмәсен диләр. Димәк, Русланның күзаллавында нинди хатын-кыз булырга тиеш сезнең янәшәгездә дигән сорауга, димәк, сезне хөрмәт итә торган, мәхәббәт хисләре башта бик кайнар анда булса да, соңнан алар хөрмәт хисенә әйләнеп, барыбер дә ул барсына да түзеп, әйме, сезне аңлап, кабул итеп яшәргә тиеш. Шундый хатын-кыз турында сез хыялланасыз. Шулай, мин хыялланмыйм. Ул Күз алдына китерәсез. Мин күз алдыма да китермим. Ул Аллаһ Тәгалә язган икән, ул була, булмый икән, булмый дигән сүз. Мин нәрсә, мин теге Гомер буена ялгыз яшәргә дә әзермени, Руслан? мин ничек язган? Мин менә беләсезме? Менә мин шундый кеше, менә иртәгә нәрсә буласын белмибез, дөресен әйткәндә. Ул нәрсәләр планировать итеп яшиләр бит кешеләр. Алай дөрес түгел ул. Минем уйлавымча, мин алай, мәсәлән, мин алай яшәмим. Мин яшим бүгенгесе көн белән, менә шул көн белән, менә бүгенгесе көн белән яшим. Иртәгә нәрсә буласын мин белмим. Шуның өчен барысы да Аллаһ Тәгалә кулында. Ничек язган безнең тормышыбызда, ул шулай булачак. Хойт анда теләсәң нәрсә эшлә, анда язмыштан узмыш юк, менә шуның өчен шулайдыр дип саныйм. Руслан Керамутдинов, yana bir матур, көчле моңлы җыры бүләк итә тамашачыларга. Үзегез күреп торасыз, матур күренеш залда. Әйтергә кирәк, һәрбер җырын Русланның тамашачы үзенчә җылы алкышлар, бүләкләр, матур сүзләр белән кабул итеп утыра. Бүгінгі концерт бүтін эшләребезне актарып чыгарды дисәк тә була. Чөнки Салават Фатхетдиновтан соң, Ойдар Галимовтан соң чыккан таныклы җырчыларның берсе, это Руслан Керамутдинов. Без еллар буе аны көтеп алдык. Biz аңа зур уңышлар телибез. Моң шишмәләре бер кайчанда кипмәсен, һәм һәр вакыт яхшы юлларда гына йөрсен. Шул хәтле тамашачыларга, шул хәтле моң бирү өчен аңа зур рәхмәтебезне телибез. Без туганнарбыз, бик шатбыз аның килүенә. Благовещен шәһәрендә дә көтеп калабыз. Һәрбер туган көнгә аның җырларын бүләк итәбез үзебезнең туганнарга. Шул хәтле яратабыз аны иҗадыннан башлаганнан бирле. Рәхмәт. Русланның һәрбер җырының сүзләре авылдашларга да менә бирәк шул тикле мәгънәле көч бирә. Яшәү дәрте бүгенге көндә менә егетләр особенно свода чакта һәрберсенә шундый матур сүзле җырлар күңелләренә дә җылылык бирә. Менә безнең үзебезгә дә шулкадәр рәхәт. Рәхмәт сезгә. Афәрин дип кычкыра тамашачылар. Руслан җибәрәсәре килми безнең дә. Саубуллашасы килми, әмма ләкин дуслар, репортажның азагына да якынлаштык. Русланның тугры тамашачылары әлбәттә бүген моңландылар, хисләнделәр һәм инде рәхмәт сүзләре белән кайтыр юлга чыктылар. Мин дә дусларым кайтыр юлга чыгам сезгә. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, мәхәббәт һәм иман байлыгы телим. Сау, сәламәт булыгыз, үзегезне саклагыз. Роза Хәйруновна һәр вакыт сезгә матур изге теләкләрдә калам.